Исәнмез, хөрмәтле милләттәшләребез. Безнең халкыбыз шул дәрәҗәдә булган, уңган, ул ниләр генә эшләми, кул осталары дисеңме, җырчылар дисеңме, башка өлкәдә төзүчеләр дисеңме. Һәм әлбәттә без аларның кайберләре хакында интернет ашада, телевидение ашада беләбез, күбесе алар таныла, Россия күләмендә дә таныла. Ләкин менә безнең халкыбыз арасында biz bilmәгән, ләкин шул кадәр кызыклы эшләр белән шөгыльләнүче кешеләребез бар. Һәм менә мин бүген үзебезнең студиябезгә әнә шул гомумән хыялланып, үз дөньясы белән яшәп, хезмәт тә итеп, иҗат та итеп яшәүче бер милләттәшебезне кунакка чакырдым. Дөнья студиясендә кунакта Түбән Новгород өлкәсеннән килгән милләттәшебез Альберт Юсупов. Альберт, исәнмесез? Исәнмесез. Без рәхмәт чакырган өчен. Менә ни өчен сезгә игътибар иттек? Һәм менә ни өчен без сезне эзләп таптык? Менә аңа кадәр сәбәбен әйткәнчә, башта тамашачыларыбызны сез үзегез белән таныштырып китегез әле. Мин туган Горький шәһәрендә, бөтен менә шул балачагым үзде татар авылда, бездә Нижегород өлкәсендә бик күп татарлар шулай, мишәрләр барса да безнең менә без шулай бергәләшеп бер читтә Түбән Новгород өлкәсендә торабыз. Вот шул бер авылда, Зур Ирбише дигән авылда мин үстем. Ләкин бәлки әти-әниләрем укытучылар иде. Мин шулай үзем укытучылар нәселеннән булып чыгам. Әби бабаем да укытучылар иде. Алар шул Зур Ирбише мәктәбендә эшләделәр. Мин инде аларның яннарында үстем. Мәктәпне бетергәч укырга киттем Нижний Новгородта, Түбән Новгородта педагогический институтны бетердем. Мәктәптә дә эшләдем берсәк. Аннары нинди фән буенча бетердегез? Математика, информатика. Башлы егет икәнсез. Ну, берсәк бар шултан. Математика, информатика. Шул 90-нчы еллар башлангач, берсәк шул вакытлар дөньялар үзгәрелде. Мин инде мәктәптән киттем бизнеска түгел, шул информатика, компьютерлар ягына киттем, шул коммерческий структураларда эшләдем. Компьютерчик булып, шулай да күрәсең нәселдән китәрмисең инде бер кайда. Вакытыннан барыбер шулай укытучы булып эшләдем. Менә соңгы эшемә кергәнгә алдыннан мин эшләдем Нижегородский филиал Российской академии государственной службы. Аннары башта эшләгән идем, шулай тоже системный администратор кебек. И укыттым тоже шулай информатиканы. Хәзер менә эшлим Нижегородский институт измерительных систем, структура Росатом. Соннар дөньясы белән бәйле кеше булсагыз да, сез бит иҗатка да тартылган кеше. Сез күңелегез белән ничкә күңелле бит? Шулай булса. Студент тегелинде даже мәктәптән шул барса чыга бит инде, шул ятышынан күтәрелә бит иде. Мәктәптә шулай укидек, концертларда да шул чыгышлар эшлидек. Безнең классыбызда безнең классыбыз безнең мәктәптә бердән-бер иде, без үзебезнең класс газетасын чыгара идек. Безнең менә классный руководительница Джапа шул аның идеясы иде. И без, наверное, 5 ел үткәндә укыганда без шул 5 ел үзебезнең класс газетасын чыгара идек. Мин аның редактор идем. Шул ягымда булды. Аннары институтка кергәч инде КВН, естественно. Ул ягда мин КВНда уйнадым, безнең шәһәрдә күп лигаларда да шул катнаштым. И шулай булып чыкты, армиядан кайткач, бер көнне безнең Төбе урамнан шул бездә
сиде менә Бауманка деген урам, Җәяүле урам бар. Ә бездә Большая Покровская деген Җәяүле шундый урам бар, Нижний Новгородта, Тверь Новгородта. Шул урамдан йөргән вакытта бер ишектә күрдем объявление, значит, театр самодеятельный. Шәһәргә вот теләүчеләрне катнашырга. Артистларны үзешчән. Да, үзешчән, да. Ну, шул кызыксындым да, кирдем. Үземне күрсәттем дә, и шул без шул как раз шул театрның режиссеры белән инде менә ничә 90-нчы елдан бергә. Күп бит инде бу. 30 еллап, 30 елдан артык. Спектакльләрдә уйныйсыз? Да. Спектакльләр уйныйм да. Нинди спектакльләргә, бер-икесен генә нинди спектакльләрне куйдыгыз? Кызганычка, менә шул минем идеям бар. Тверь Новгородта инде ничә ел татар театрын оештырырга. Ләкин менә никак халыкны җыя алмыйм, кешеләрне җыя алмыйм, таба алмыйм. Кешеләр киләләр, китәләр. Ә без инде шул менә народный театр, рус театр, безнең репертуар, конечно, рус телендә да. Сез әле театрда артист булып кына уйнамыйсыз, сез бит әле татарча фильмда роль башкардыгыз. Әйме, менә татар театры турындагы хыял ул сезне кинога алып килде. Күптән түгел генә төшерелгән режиссер Алмаз Нургалиевның Әзһәр Шакиров турындагы Җылак исемле фильмында сез анда машина йөртүче ролен башкарасыз. Кечкенә генә, ләкин игътибарны җәлеп итә торган бик кызыклы гына роль. Әйдәгез карыйбыз шул фильмнан бер үзекне, аннарысын дәвам итәбез. До нового Ташлы-Яра возьмете? Ташлы-Яр. Ну садись, тут дорога одна, поехали. Слушай, что за деревня? Я даже что-то не слышал. Ну, еще его называют Букла. Букла. Şuraya etesi başından sisin taşol yardım başımını katarasın. Abdoldiyan, Müşer. Әзғар Букладан. Kaylardan katıp gidersin. Kozandan koytaydın. Kozandan? Bir sen koytaysın. Nerse bu savuldu mu? Әне өлген? Сау булашырға жерлерге қайтам. Альберт, әйтегез әле, ничек килеп эләктегез менә бу Җылак фильмына? Ну, бәхеттән дигән үзгә сүзем юк инде. Менә без Алмаз белән таныштык. Ниятем менә шул как раз бөтен дөнья конгрессы аркылы ул заманында эшләгән иде, ул культура белән эшләгән иде, иҗат белән. И оештырган иде мастер-класс татар театрлары өчен. Режиссерлар өчен. Режиссерлар өчен, бөтен илгә хатлар җибәргән иде. И һәм менә шул хат башта килеп төште безнең региональ культура автономиягә. Анда инде минем шул театр белән кызыксынганны белеп, алар миңа җибәрделәр. Менә ничек. Ну без әйтәм бит инде менә театр әле юк. Кызганычка. Вот. Ну җибәрделәр миңа шул хатны, мин үземнән үзем шул кызыксындым. Уйладым да, җыендым да, билет алдым да, билет алдым да, килдем. Шулай итеп менә без Алмаз белән таныштык. Һәм бик кызык иде программа, бик шундый тутырылган иде, күп кешеләр белән очраштык, менә Камал театры белән спектакльгә кердек. Режиссер белән интервью булды, бик кызык, бик яхшы программа иде. Вот. И шул мастер-классыннан инде без ничектер шулай Алмаз белән элемтәләрне югатмадык инде шул без арашлай язылыштык, сөйләштек. И һәм менә
Аның Шулай итеп, да, сез фильмга да, эләктегез, шулай әйеме? итеп, да, Павлату дейм. Бу бит инде сезнең беренче мәртәбә кино төшерүдә катнашуыгыз, әйеме? Ничегрәк? Кызык. Бик съемкалар иде безнең кышын, салкын вакыт иде. Значит, съемкалар иде безнең Казан астында авылларга төштек. Бер башта беренче снимать иткән идек, шул менә кем фильмны карар күрер анда әнисенең күмгән эпизоды бар. Аннан инде менә шул пияж бата башлагач, минем шул чиратым килеп җитте. Мин инде, значит, как раз аның өчен таптылар иске ГАЗ-53. Чынлап та йөри идеме? Чынлап йөри, да, полностью на ходу. Менә әйтәм бит, балачактан ул машина утырганым юк иде. Вот. Йөртеп буламы? Йөртеп була. Вот, шуны төшердек. Беренче дубльдән үк булдымы? Ничә дубль? Юк. Менә ул берничә секунд бара торган менә үзек бит инде булай әйеме? Бу өзекне без яздык 5 сәгать кимендә дисәң, Әйе, менә кино төшерү шулай бит. Шулай. Бер машинаның бер узуы, бер узын без төшердек. Берничә дубльдә. 10 дубль, наверное, потому что чөнки Алмаз бит ул бик шул Четерекле карый бит. Да, ул да төрле яктан бер дубльне ул төшерде кузовтан, икенче дубльне ул төшерде менә юлдан башлап, өченче юлны кабинадан. Без кабинада утырып мине төшерде. Аннан соң шулай үзеннән кабинадан төрле ниләрдән шул аннары инде монтажный стильдә ул шул төрле ниләрдән ул аларны шул бер сценаны җыя. Кай вакытта кичкенә генә рольләр дә тамашачыда зур кызыксыну уятырга мөмкин һәм анда уйный торган герой истә калырга мөмкин. Менә сезнең ролегез дә шундый булып чыга. Шул хәтле кызыклы персонаж булып калдыгыз сез, әйеме, күз алдында. Бу рольгә сез ничектер әзерләндегезме? Нәрсәдәндер үзегез уйлап таптыгызмы? Режиссер кушканны гына эшләдегезме? Ничегрәк уйнадыгыз рольне? Любой успех это все-таки бер кешенең эше түгел ул. Ул барысының да коллектив эше. Значит, шул әйтәм бит, сценарийда бу роль практически язмаган бит. Ну, шул төп геройны водитель, шул шофер, значит, китерә и все практически. Вот. Вот менә Алмазның идеясы булып чыкты, нәктер ул бит тырышты, әйтәм бит, 7 актерларны бөтен Татарстаннан. Төрле халык театры, Татарстаннан да түгел. Халык театрларынан, төрле кешеләрне. Ул тырышты күрсәтергә, менә безнең бер яктан бер кечкенә фильмда ул безнең халыкның байлыгын күрсәтергә тырышты. Төрле халыкны. Шулай инде шул мин мишәр кебек тә шунарга эләктем инде. Вот анарга минем белмим сезнең кылыгызга ничек минем сүрәм, мин әйтәм бит безнең мишәр, Нижгар мишәрләре шулай үзчә сөйлиләр. Без цикылдыйбыз да, ятысын русчада сөйлибез инде, ну шундый халык бездә. Ну ниткә. Вот, аның кылагына минем сөйләвем шул кызык күренгән. И шуңа күрә ул менә күрәсең күргән именно шул урында, шул менә минем особенностем, шул нюанс, шундый сөйләвем урынлы булган. Героегызның исеме ничек иде? Исеме бар иде? Әйе, исемем бар, мин аны белән танышам. Исеме аның Абдулдиан. Бу уйлап чыгарылган исем түгел, бу минем бабайымның исеме. Минем бабайым шул Абдулдиан, аның шундый кызыклы исеме иде. Кыска табанырга Диан бабай дейдиләр. Әтиме тоже, әтимнең исеме Олег, анарга тоже кыскартып Олег Дианочка дейдиләр, но тулы исеме Абдулдиан.
Алай булгач сценарийда исем булмаган бит Юк, инде юк, юк, юк. шоферның. Юк, үзе без шул менә әйтәк мен шулда тоже ул тоже Алмазның шул табышы ул үзгә геройларга да иске исемнәр менә халыкның истәлегендә калган исемнәрне кушырга тырышты шул второстепенный геройларга. И миннән тоже шулай айда улап чыгарабыз нинди исем алып калдым. Бабайның исеме нинди дидер мен шундый бик яхшы дер булды. Бик гаҗәп кешесез. Сез әле Шүрәле Тукайның Шүрәле әкиятен үзегезчә рәсемнәрен ясап, анимация форматындагы шушындый бер анимацион фильм ясарга тудынган сәйдәк алынгансыз дип әйтик инде. Әле ул тулысынча әзер түгел дип әйтик. Ну, тиздән әзер булды дип. Монысы менә каян килеп туды шушындый теләк? Бу бит инде гаҗәп. Сез бит эштәге кеше, вакытыгызны ничек табасыз дип әйтим мен соң. Нигә кирәк ул сезгә дип әйтим мен? Ну, нигә кирәк күңел сорый. Бер яктан, икенче яктан менә шул тотынды башлады бу эш җиңүебезнең 70 еллыгына. Мин мәктәп вакытыннан инде бик ярата идем Александр Твардовскийның Тёркин поэмасын. Шул хәтле мин аны яттан белә идем. Мәктәптә мине бөтен концертлардан инде булса, заминкамы ни булса, мине сәхнәгә тартып чыгарадылар да. Мен укый, да. И мин, значит, Тёркинны анда километрами читал, что называется. Вот. И менә җиңүебезнең 70 еллыгына шул килеп чыкты шундый идея. Тулысынча бөтен Тёркинны укып, музыка тавышлары белән тутырып, шул аудиокнига кебек эшләргә. Ну, эшем сузылды тоже 70-нче шул ул елга мин уйлап чыгардым. Чыгарды бетердем инде 5 елдан соң гына. 70-нче 75 еллыгына гына бетердем мин ул эшне. Чөнки язуы, монтаж, ну, башлар өчен попробовать, что называется. Тотындым мин безнең Габдулла Тукай Шүрәле белән Суанасыннан. Аларны укыдым, тоже монтировать иттем. И аудио форматны бит интернетта әле бик әз тыңлыйлар. И тем более у вакытта шул подкастлар, каналлар юк иде. Уйладым, мен эшлим видеоролик кебек, значит, китаптагы иллюстрацияларга үземнең тавышымны яздырдым. Шундый китап кебек, ачыла ябыла торган китап кебек эшләдем, шундый видеоролик. Тукта, чу, ямсыз тавышлы әллә нәрсә кычкыра. Сискәнеп безнең җигет катып кала аягүрә, аңламастан каршысында әллә нинди ят күрә. Нәрсә бу? Кычкынмы? Җенме? Йөрәкме? Нәрсә бу? Котычарлык бик килешсез әллә нинди нәрсә бу? Борыны кәкре бөгелгәндер тәмам кармак кеби. Тез түгел куллар, аяклар да ботак тармак кеби. Ялтырый, ялт киләдер эчкә баткан күзләре. Кытышар күрсәң әгәр төнлә түгел, көндезләре. Сез бу эшләрне качан төнлә эшлисезме? Качан эшлисез? Вакыт качан табамын, инде шунда эшлим. Беркемгә дә әйтмәгез инде вакытында эштә утырып вакыт уздырам. Шундый эшләрдә була. Ул бит төп эшләр өчен илһам бирә. Берсәк ни күчерергә кирәк, шундый вакытларда шулны акрын гына инде шул берсәк. Аның белән шөгыльләнәм. Сез бит безнең Җәлил укулары конкурсында катнашкан кеше, бөтен дөнья татар конгрессы оештыра торган әлеге конкурста да сез катнашкан кеше. Ул ягымда бар. Менә ул конкурста ни өчен катнашырга булдыгыз? Тут нет, инде шулай случайность, можно сказать, ишеттем ул конкурс турында. Шулай әйтәм бит менә
көп информация миңа безнең РНК-тан аша килә. Мин безнең региональ культурный автономия тоже бер активист кебек булам инде, шул күп эшләрендә катнашам, тырышам булышырга. Бик яхшы дустарабыз, дус эшлибез. Алла бирсен инде шулай киләчәктә җирле автономия белән бергәләшеп менә шулай эшләгәч, безнең автономиядә бик яхшы кешеләр, бик шундый активныйлар, күп кеше безнең менә Разилә ханым бик значит күп эшләргә барсына булыша торган. Бик яхшы кеше инде. Шул күбесе информацияны безнең конгресстан ул җибәрелә безнең региональ культурный автономиядә. Аннары инде шул кемгә ничек да безнең арада тарала. И менә шул конкурс турында информация шул миңа тоже региональ культурный автономия аша төште. И сез ул конкурста катнаштым. Уңышыгыз турында үзегез әйтеп китегез инде. Конкурста катнашыпсыз. Ну, ишенче урында алдым. Нинди шигырьне сөйләгән идегез? Мин укыдым, значит, Каска шигырен. Муса Җәлил, Каска. Сугышчының күңле чуер түгел, юк димәгез бездә кайгыру. Була кайчак, хәтта сөеп кигән киемнән дә читен айрылу. Фронт кичтем, саклап ялкын кечен, йөрәктә һәм талмас кулымда. Кызыл йылдыз баскан кырыч каскам, ятып калды окоп кырында. Алда урман, дошман ул урманнан безгә каршы чиксез ут ачты, күк белән җир буй-буй дулкынланган кызыл тасма белән тоташты. Күзәтергә теләп дошман кырын, мин күтәргән идем башымны. Шул секундта ике зәһәр пуля янчып үчте кырыч каскамны. Беләм, алда немец снайперы. Ул мушкага мине утырткан. Ирек бирми 2 секундкада күтәрергә башына куптан. Мин каскамны салдым, җайлап кына куйдым аны окоп алдына. Фашист хәзер аңа автоматтан тыршып пуля яудыра. Юк, егетем, юкка азапланма. Күп калмады инде гомерең, мин күзәттем аның пыскан урынын, һәм күтәрттем күккә күмерен. Күп тә үтми, мәгърур ура тавышы яңгырады урман буенда. Тик янчылган ярым батык каскам. Ятын калдык окоп кырында. Ул яраксыз хәзер. Тик шулайда мин күңелдә сиздем кайгыру. Читен икән дуслар, сөеп кигән киемнән дә кайчан айрылу. Кием генә түгел. Ул көч булып ватан сугышына кушылды. Мин онытмам. Саклап тормышымны җиңү биргән җансыз дусымны. Киләчәктә катнашу теләге юкмы тагын? Теләк бар, ләкин мин инде уйлыйм, менә эшем чыкса, бездә все-таки Нижгар өлкәсендә үзебезнең театрыбыз оешса, значит, узган елын түгел язын. Без оештырып бактык кичкенә генә шул группа балалар өчен. Балалар белән берсәк җыйнап бактык. Бәлки инде минем шул укучыларым катнашында катнашалар да, бәлки җигәрләр инде. Шуңа үмитләрне бару кирәк. Насыйп булсын. Альберт, менә шулай актив булып, менә шулай татар җанлы булып, эш белән генә, дөнья мәшәкатьләре белән генә яшәмичә, әле иҗат турында да уйлап хезмәт итүгез, халкыбызга хезмәт итү бит инде бу. Менә шушындый актив кеше булуыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә сезнең уңышларыгызны күрергә насыйп булсын. Менә үзегезнең ниндидер кызыклы проектларыгыз булганда, алар белән уртаклашыгыз, безгә дә күрсәтегез. Без инде үз чиратыбызда Бөтен дөнья татар конгрессы сайты аша, социаль челтәрләр аша башка милләттәшләребезгә дә тәкъдим итербез. Мин сезгә зур уңышлар теләп, бүгенге тапшыруыбызда катнашуыгыз өчен бик зур
Рәхмәтемне җиткерәм. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта Түбән Новгород өлкәсеннән килгән бик актив иҗат җанлы хезмәттәшебез Альберт Юсупов иде. Менә безнең милләттәшләребез арасында шушындый кешеләрнең булуы ул бик зур горурлык һәм әлбәттә без алар турында сезне менә шушлай таныштырып баруыбыз белән шатланабыз. Әңгәмәне Энҗе Шәһидинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.